Сіз әлі мені тапшыру башында түзеттігіз, бір генә шигырь түгел, күніне 3-4 де язам деп. Әйе. 3-4 шигырь Шул язып, 3-4 шигырьне мин эшкә инде юлда иртә белән эшкә барышлый уже. Кеше берсе белән сөйләшеп бара, анда әйтеп бара, мин карап, анда күреп, матурлыкны күреп, минем уже юлда барганда ук уже шигырь юллары туа. Башта минем элек алай бик хәтерем яхшы түгел. дип әйтә алмыйдыр, аларны мин хәтерләп кала алмыйм, менә үзем язган шигырьләрне ме. Но яза башлагач, алар үзеннән үзе шишмә, шишмәне гел чистартып торырга кирәк аны, теге ул ургып, илһам агып торсын өчен аны гел чистартып торырга кирәк икән, гел нидә булырга тиеш, хәрәкәттә булырга тиеш. Шуңа күрә минем өчен бер давырлыгы юк. Элегрәк миннән даже менә шулай дип сораучы булды, уже танылган шагыйрәләр, күрәләр бит инде интернет челтәрләрендә. Шигырьләремне шулай куя башлагач, башта үзем өчен генә язадырым. Язам да куям, булай кешегә чыгармыйдырым. Миңа сорау язалар, ничек син менә шундый мәгънәле шигырьләрне көн сайын көнгә шулай ничек яза аласың дип, миңа шулай сорау бирделәр инде. Мин әйтәм, ул инде нидән, Аллаһ Тәгаләдән, табигатьтән килгән. Или мин менә ди яза алмыйм ди. Мин бер шигырьне атналар буе язам. Кешкә корректировать итә, аны төзәтә, кешкә бер шигырь килеп чыга ди. Мин әйтәм инде, яки сезгә мин әйтәм, илһам килмәгән вдохновение, или табигатьтән булмаган әйберне кишләп турысын әйтәм, туры сүзле мин. Юкмы юк? Юкмы юк, булса була, булмаса булмый. Сез әле беренче концертыгызны зур, иң зур концертлар залының берсендә, шәһәребезнең Пирамида концертлар залында зур анышлык белән үткәрәсез. Гаҗәп кыюадым, бик кыюадым. Ничек моңа кыюлык җитте? Сез тылсымчымы? Ильяс менә әлимә, хәзер менә әйткәч менә, күрәсезме, тәннәрем чыкты. Ашыктан ашыган гәмә. Шуның хәтле мин әле үземдә шак катып утырам, мин бу эшне ничек эшләдем икән дип. Хәзер кире кайтып. Менә уйлыйсың бит инде аны күрәсең, үзенә күрә бер горурлык хисе дә бар, әйме? Хап-кади бер заводта эшләп йөргән. Ләкин Талант шәхес. Заводта эшләп йөргән, гади генә бер авыл хатын-кыз имеш, шуны курыкмыйча, шуны башлап, шуны эшләп җиренә җиткереп, тамашачыларга ярарга тырышып, менә шулай итеп җаен белеп, килеп, Башкортстаннан килгән җырчылар миңа алар әйтәләр, безне бер инде монда бер әби каршыла торгандыр инде. Мин һәрберсен ачык йөз белән, "О, килдегез, ничек килеп җиттегез?" Һәрберсен каршы алып, шулай итеп, бүтән концертларда йортыгызга кунак кабул иткәнсезме? Шулай, Biz de şok kattık Gülnur apa, sen bit bizge karaganda da yaşarak küngül haletin bilen dip şulay mena ettiler mena bir de yalgan tügül. Demek bu tılsımşının tüpsürü ne konak kabul itkensizmi? Şen küngülünü salmış derdi. Min anda anın bitinde belki şulaydır, nindidir şığın turunda oylamışsın ime. Nese de bu inşa oylamışsın, iminne kişinin küngülün körüp, kişige yararga tırışıp, халыкка ярарга тырышып, менә шуңа күрә мин уйлыйм инде, Аллаһ Тәгалә шуңа бирә. Һәрвакыт менә үзе синең кайтарган эшләгән яхшылыкларыңга ул күп мәртәбәләр кайтарып бирә. Менә мин шуны аңладым. Гөлнур ханым ни өчен заводта кадрлар белгече вазифасында эшли? Һәм Катун елгасында шаман белән бергә калып ни өчен ул коткару авазы салган? Һәм Америка миллионерларыннан нинди серләргә өйрәнә? Булар барысы да кыска вакытлар рекламадан соң безнең белән калабыз.